Dostlar, yaz җитте. Әле генә бер җыр яздырдык. Киттек. Кояш кыздыра башлады, димәк яз җитте. Үзәккә үткән кыш ае барыбер үтте. Язның айлары күп эш алып килделәр, тып-тып итә бакчадагы көрәкләр. Язның айлары күп эш алып килделәр, тып-тып итә бакчадагы көрәкләр. Авылда май бәйрәменә эш бик артачак. Ялкау шәһәр кешесе эштән качачак. Шашлык һәм мунча дип вәгъдә генә бирсәк, шәһәрдә яшәүчеләр шунда кайтып җитәчәк. Шашлык һәм мунча дип вәгъдә генә бирсәк, шәһәрдәге яшәүчеләр шунда кайтып җитәчәк. Кайтсыннар гына Көрәкләр? Көрәкләр һәркемгә дә җитәчәк. Сиңа миңа җитәчәк, аңарга да җитәчәк, тегеңә дә җитәчәк. Сезгә дә җитәчәк.